бар тамашачыларга да хәерле кичләр теләп, экраннар алдына Иске Атлаш авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Калишева Әлфия Расим кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рамил Тагирович, кызлары Луиза һәм Эльза, кайнанасы Мөшфика Вахитовна, әнисе Зәйтүнә Мусаевна, әтисе Расим Алимҗанович, апасы Гөлфия гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан әниебез, сөекле хатыным, кадерле киленем, татлы балам, иң якын сеңеребез 1977 елның 26 декабрендә Дүшәнбе шәһәрендә якты дөньяга аваз салган. Язмыш сукмаклары аларны гаиләләре белән 1991 елда Иске Кулатка якларына алып кайта. Шушында ул Иске Кулатка 2 номерлы мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, Сингели шәһәренең педагогия көллиятендә һөнәри белем ала. 1997 елда Карамалы авылының мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып хезмәт юлын башлый. Ә инде 1998 елдан бүгенге көнгә кадәр Иске Атлаш урта мәктәбендә яраткан һөнәре буенча намуслы килеш хезмәт сөрә. Инде гаиләсенә күчкәндә 1999 елның 4 декабрендә әтиебез Рамил Тагирович белән матур гаиләләрен корганнар. Татылыкта һәм мәхәббәттә безне ике кызларын, Луиза белән Эльзаны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә без Ульяновск дәүләт университетының медицина факультетында белем алабыз. Аларга безне үстереп укытырга олы көч куйганнары өчен зур рәхмәт укыйбыз. Әниебез безнең сердәшчебез дә, беренче таянычыбыз, яклаучыбыз һәм саклаучыбыз да. Үзе белгән бар эшкә дә өйрәтүче, караны актан айыра белергә юл куючы фәрештәбез. Өендә ул уңган куллы хуҗабикә, яраткан хатын, бик йомшак күңелле бала, хөрмәт ителгән килен дә. Эшендә дә ул зур хөрмәт казанган укытучы. Күп еллар эчендә биек дәрәҗәләргә иреште. Әниебез буш вакытында тәмле ашлар пешерергә ярата, рәсемнәр ясый, бәйләү белән шөгыльләнә. Аның кулыннан бар нәрсә дә килә. Без әниебез белән горурланабыз, нык итеп яратабыз һәм анардан үрнәк алабыз. Кадерле әниебез, яраткан хатыным, сине 45 яшь тулы уңае белән тәбрик итәбез һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Әтиебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызны табарга булышканыгыз, яратып, кайгыртканыгыз, безгә күрсәткән ярдәмегез өчен зур-зур кабаттан рәхмәт. Сиңа әниебез сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы, бәхет, зур уңышлар, шатлыклы очрашулар, көтелмәгән куанышлар һәм бәрәкәтле озын гомер телибез. Ходай биргән гомереңне сәламәт булып, күңел тынычлыгында, кайгы-хәсрәтсез, борчу мәшәкатьсез, шатлык сөенечләр белән, балаларыңның бәхетенә сөенеп, туганнарыңның таянычын күреп, кадер-хөрмәттә, парлы тормышта озын-озак гомер кичерүеңне телибез. Туган көнең котлы булсын, әни. Озак еллар язсын яшәргә. Кочагыңа безне кысып алып, балам диеп сөеп дәшәргә. Биргән киңәшләрең әнием, гомер буе барырлык. Кылган яхшылыгың өчен телибез сиңа сабырлык. Яратылып яшә һәр чак, озын булсын гомерең. Син безнең якын кешебез, тик бәхетләр телибез. Хөрмәтле Әлфия Расимовна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.